Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Истанбулда Түркиянең машина төзелеше продукциясын җитештерүчеләре белән очрашты. Әлеге берлек станоклар һәм төрле җиһазлар җитештерүче 200-дән артык компанияны берләштерә. Әңгәмә барышында берлек рәисе Эмре Салим игътибарны Төркия бизнесы керткән инвестицияләрнең Татарстан белән Россиядә гына түгел, Евразес базарына да чыгарга мөмкинлек бирүенә юнәлтте. Татарстан президенты исә Төркиянең Татарстан өчен алдынгы чит ил партнеры булуын, узган ел исә товар әйләнешенең 360 миллион доллардан артып китүен билгеләп үтте. Шулай ук Рөстәм Миннеханов һәм Истанбул мэриясе генераль секретаре Жан Акын Чаглар Истанбулда төзекләндерелгән Тукай һәйкәленең ачылу тантанасында катнашты. Истанбулда яшәүче татар балалары бөек шагыйрьнең шигырьләрен сөйләде, Татарстанның сәнгать осталары халык җырларын башкарды. Чара Татарстан президентының Тукай һәйкәленә чәчәкләр салуы һәм күмәкләшеп туган тел җырлавы белән тәмамланды. Шәһәр хуҗаларына кем менә бында хезмәт куя, барсына да зур рәхмәт сүзләре. Эшләрегез уң булсын, игелекле булсын. Менә монда күрешергә безгә гел насип булсын. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз.